Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз. Бүген безнең студиябызда кунак бар. Ул Ульяновскидан килгән хөрмәтле милләттәшебез, филология фәннәре кандидаты, бик күп фәнни статьялар авторы, доцент Резида Садыйкова. Хәерле көн, Резида ханым. Исәнмесез. Ничек хәлләрегез, ничек килеп җиттегез? Бик әйбәт, бик сагынып килдем Казанны. Менә син безгә шундый матур күчтәнәш белән килгәнсең. Таулы, Чишмәле, Кулатка ягы дигән өр-яңа китап табадан төшкән. Син бүген көндә 3 китап авторы, 100дән артык фәнни хезмәт авторы. Менә шушы матур китапны, бу әле тышкы ягы шундый матур, эчендәге байлык әйтеп бетергесез. Кайлардан тупладың бу материалны Резида? Һәм бу китапның эчтәлеге турында кыскача. 80-нче еллар азагында безнең инде милли хәрәкәт башлангач, безнең Ульяновск җирлегендә туган тел җәмгыяте оешты. Аның ноябрь аенда быел 30 еллык юбилее Алла теләсә булып үтәчәк. Һәм мин иң элек эшне башладым мәктәптә, Ульяновск шәһәренең 31-нче мәктәбендә татар телен укыта башладым мин. Соңыннан киттем эшкә Өмет газетасына. Өмет газетасы ачылгач, анда бик яратып корреспондент булып эшләдем һәм шул вакытта мин үзебезнең менә өлкәнең матурлыгын күрдем. Мин үзем Ульяновск белән Самар арасында яшим, Яңамылыклы районыннан. Безнең як, менә безнең як инде ул тигез як кыр ягы. Менә Кулатка ягы, Николаевка, Павловка районнары безнең Ульяновск өлкәсенең. Ул икән Таулы, Чишмәле яклар. Анда шул кадәр матур, мин инде менә беренче мәртәбә Өмет газетасында эшләгәндә исем китте ул якка. Анда менә бу китапта да мин инде язып чыктым. Кулатка районының һәр авылында үзенең чишмәсе бар, үзенең тавы бар, үзенең елгасы бар, үзенең урманы бар. Анда менә урманнар да, таулар, чишмәле, саклангыч. Мин шул кадәр матур. Мин Кырым якларында яратам, Кавказ якларын. Ул Үзебездә дә бар. Үзебездә дә бар икән ул Кырым яклары. Мин менә мөкиббән булдым инде анда. Аннан соң ул якның менә сөйләме бик матур инде. Ул теге Мишәр диалекты гына түгел, Мишәрнең дә тагын бер үз әле подгруппасы. Вот Мишәр диалектының тагын бер сөйләме ул анда. Аларның да әйтәләр, Алатыр ягыннан килгән татарлар дип, без Заволжье ягы татарлары димәк иделәр арягы. Башка яктан, но безне Казан губернасыннан килгән дип әйтәләр безнең Самар якларын. Чөнки безнең сөйләм әдәби телгә якынрак. Монда инде мин менә студентлар белән сөйләшкәндә дә алар инде нигә тәнәфис звонок була да, тәнәфискә мин чыгармасам, апа тыный инде. Үзләр диалект. Әгәр аннан әйтәләр авылга никәндә, апа иректек авылга. Без бит сагындык дибез. Анда иректек. Анда бик шундый үзенчәлекле тел, ул матур тел. Һәм менә бу китап Таулы, Чишмә, Кулатка ягы чыкты инде. Мин эшләдем 17 ел Ульяновск дәүләт педагогия университетында. Бөтен эшне алып бардым анда. Җитәкче ролендә башкардым инде. Укытучы ролендә. Башта татар телен алып бардым, аннан соң әдәбиятка түгел, җиде фән алып бардык без анда. Шул милли кадрлар, без әдәбият кафедрасында эшләдем мин, 7 фән алып бардым. Татар әдәбияты, татар тарихы, методикасы, менә халык иҗаты, фольклоры фәннәрен һәм без беренче курстан соң студентлар белән һәр вакыт чыга идек фольклор практикасына. Анда студентлар инде бик шундый бай материал алып килделәр үзләренең һәр туган якларыннан, авылларыннан. Икенче курстан соң безнең практика музей практикасы иде. Музейларны өйрәнү практикасы һәм ул вакытта без инде музей тарихларын, авылларда булган теге мәктәп музейларының тарихларын, авыл музейларының тарихларын шулай ук бик күп алып килдек. Аннан соң мин истәмә рәвештә студентларга эш биреп җибәрә идем авыл тарихларын язырга. Вот ул да кызык бит. Ул да кызык. Аннан соң менә минем инде 2011дә беренче китап чыкты. Халкыбыз җәүһәрләре. 2012дә менә Жемчужины татарского народа. Һәм менә быел 3нче Таулы, Чишмәле, Кулатка ягы, Аллага шөкер. Резида, менә синең телең матур. Менә мин чын күңелдән әйтәм, китапны укып чыкканда аңлаешлы. Теге менә бу китапта да шундый затлы шәхесләребезнең биографиясе да, аларның хезмәтләренә дә урын бирелгән, фоторәсемнәре дә урын алган, шундый әсәрләре дә урын алган, шундый шәп бай материал менә бу. Бу безнең татар халкына үзебезнең тарихыбызны, шәхесләребезне белер өчен шундый шәп
китап бүләк күчтәнәч дип әйтәсем килә минем. Рәхмәт. Менә бу китапта мин үзем укыдым, ләкин тыңлаучылар өчен. Менә бу китапта бары тик Ульяновск өлкәсендә чыккан, шул җирлектә чыккан шәхесләргә тупланганмы, яисә башка җирлектә туып үсүчеләр дә бармы? Бу китап ике элештән тора. Менә беренчесе чыкты 2012-дә, икенче элеше шул ук елда язылып бетте. Әмма кызганычка каршы инде менә акча булмау сәбәпле ул әле һаман да 6 ел инде чыкмыйча тора. Чыгыралар, берсе безгә бик кирәкле китап. Менә безне тыңлап утыручы шундай затлы, бай, иганәчеләр, эшмәкәрләр әлбәттә ярдәм кулын сузмый калмаслар. Таулы чишмәле кулатка ягы дигән китапны миңа ярдәм итте Эдуард Әнвәрович Ганиев. Вот аның ярдәме белән бу китап дөнья күрде быел. Аңа менә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә Эдуард Әнвәровичка. Эдуард Әнвәрович безнең бик затлы шәхесебез, ул Кулатка районының башлыгы да, ул эшмәкәр дә. Гомумән менә халкыбызга нык ярдәм итә торган шәхесебез, ул безнең милли шура әгъзасы да. Эдуард Әнвәрович, рәхмәт сезгә. Мин дә тагын бер мәртәбә менә 1000 рәхмәтемне белдерәм Эдуард Әнвәровичка. Менә аның ярдәме белән 1000 тираж, 1000 экземпляр чыкты китап һәм 500 быел бөтен Россия фольклор фестивале булды. Кулаткада 10 еллык юбилей. Менә шунда регионнардан килгән кунакларга 500 китап китте. Менә ул нинди затлы күчтәнәч табылган, бүләк табылган алар өчен. Әйе. Резида ханым, киләчәккә уйларың нинди? Эшләрең нинди? Иҗади планнар белән яшисең син? Киләчәккә менә якын киләчәктә менә бу «Жемчужины татарского народа» дигән китапның икенче өлешен чыгару. Бу китапка менә сезнең сорауга җавап бирәм. Безнең Сембер губерниясенең һәм бүгенге Ульяновск өлкәсенең күренекле кешеләре керде һәм керәчәктә. Вот. Бу китапны бүген генә Татарстанның милли библиотекасы алды. Димәк, алар берсе библиотека, китапханәгә килгән укучылар бу китап белән таныша алалар. Әйе, район библиотекаларына китәчәк дип әйттеләр инде алар. Резида ханым, менә изге эшегездә, шәп эштә, кирәкле эштә без сезгә уңышлар телибез. Алла бирсә, менә китабыгызның икенче өлеше чыкканнан соң без кабат шушы студияда очрашырга сүз бирик. Алла бирсә, яңадан яңа китап белән, яңа күчтәнәч белән очрашырга язсын. Бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Гөлназ, бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Бүген безнең студиябызның кунагы Ульяновскидан килгән милләттәшебез, филология фәннәре кандидаты, мөгаллимә, доцент, китаплар авторы, фәнни хезмәтләр авторы Резида Садыйкова булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи, бүгенге сезнең белән саубуллашам.